Успех республики всегда определяется не только экономическими показателями, но и высоким уровнем социального развития, общественно-политической стабильности. Благодаря универсиаде республика получила развитую спортивную инфраструктуру. Наша главная задача – занять достойное место среди конкурентоспособных мировых полюсов роста. Her yılның үз казанышлары һәм проблемалары, максатлары һәм бурычлары. Рөстәм Миңнехановның иң беренче юлламасы 2010 ел, узган елга охшаш иде ул, коры килде. Әмма дистә ел эчендә республикада дым туплау, аны саклау һәм алдынгы технологияләрне кулланылышка кертү буенча зур эш алып барылды. Бу үз нәтиҗәсен бирде, диде президент 2021 елгы юлламасында. Һава торышы игенче файдасына булмаганда да күрсәткечләрне киметмәү бурычы бүген дә актуаль булып кала. Чагыштыру өчен тагын бер сан. 5 ел элек республикадагы предприятиеләр үзебездә савылган сөтнең яртысын эшкәрткән булса, хәзер 90%. Әмма тирлек санын киметүчеләр бар. Аны бу ел башындагы күрсәткечләргә җиткерү бурычын куйды президент. Шулай һәр юлламада президент барлык тармакларны кулашлый. Әйтик, 2011 ел Татарстан тарихында беренче тапкыр сәнәгатьтә җитештерү 1 триллион сумнан арта. Икътисадка 300 миллиард сумлык инвестиция җәлеп ителә. Инде быелгы саннарны барлыйбыз. По итогам текущего года ожидаем валовый региональный продукт составить порядка 3,7 триллиона рублей. Объем отгруженной продукции порядка 4,4 триллиона рублей. Объем строительных работ мы ожидаем выше 460 миллиардов рублей. И, конечно же, инвестиции в основной капитал порядка 750 миллиардов рублей. Важно, что удалось сохранить занятость и не допустить роста безработицы. Һәм бу Россиягә карата кертелгән чикләүләр, логистика белән бәйле кыенлыклар, көнбатыш технологияләренә юл ябылган мәлдә. Үткән елларга күзәтү ясап чагыштыра башласаң, бер яктан һәр елның үз кыенлыгы, үз уңышлары, әмма быелгы вазгыять бөтенләй үзгә. Хәтта өлешчә мобилизациясе белән соңгы тапкыр ул 1941 елда булган бит. Органам государственной и муниципальной власти, организациями и предприятиями республики необходимо обеспечить в полном объеме реализацию задач, поставленных президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным. В стране идет частичная мобилизация. Важно обеспечить наших защитников и их семьи конкретной адресной помощью и заботой. Многим сейчас непросто. Мы видим, как все больше предприятий, общественных организаций, наших земляков готовы помогать. Нужно всячески поддерживать такие инициативы. Социаль-икътисади күрсәткечләрдә мәгариф, мәдәният, мәдәни мирас, тәрбия мәсьәләләрендә игътибарсыз калдырмады президент үз чыгышында. Елдан елга күчә торган бурыч татар телен укытуга кагыла. Әйтик, 2017 елда методиканы яңартырга, кадрлар әзерләүне яңа югарылыкка күтәрергә, куллану даирәсен арттырырга, заманча проектлар эшләргә дигән максат куелды. Необходимо совершенствовать методику преподавания татарского языка как государственного языка Республики Татарстан, а также подготовку и переподготовку учителей. Быелгы юлламада президент татар теле буенча укыту методик комплектлар һәм дәреслекләр, башка фәннәр буенча тәрҗемә басмалар булдыруда алга китеш булуын әйтте. Мәгариф һәм фән министрлыгына бу эшне дәвам итәргә кушты. Тел белеме бирүне өзлексез итү өчен мәктәпләр һәм югары уку йортларының үзара бәйлешен җайга салу мөһим. Тагын бер бурыч туган телләрне һәм мәдәниятне саклау һәм үстерүгә яшьләрне ныграк җәлеп итү. Бу эштә яңа технология куллану һәм айрым вузлар кебек фольклор, этнографик юнәлешкә басым ясау кирәк. Туган телгә һәм мәдәнияткә игътибар бөтен дөнья татарларын берләштерә. Быел без бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллыгын билгеләп үттек. Бу вакыт эчендә конгресс тормышчан булуын исбатлады, телне, милли мәдәниятне һәм гырыф-гадәтне саклау, халкыбызны берләштерү буенча зур эш башкарды. Рөстәм Миңнеханов үзе дә елдан-ел юлламада татар телендә сөйләүгә әһәмият бирә. Үз фикерләрен фәлсәфи шигырь юллары белән җиткерә. Бер канатың була туган телең, бер канатың була туган җир. Кышка гына түгел, кешегә дә канат кирәк була торгандыр. Бу да юлламаның күркәм бер традициясенә әйләнә. Киләсе елны исә президент милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы дип игълан итте. Гасырлык традицияләрне саклау ул ныклы гаиләдән башланады, ди Рөстәм Миңнеханов. Нәкъ менә гаиләдә әхлакый һәм рухи кыйммәтләр, милли һәм мәдәни традицияләр тапшырыла.
Балалы гаиләләргә булышу безнең өчен һәрвакыт мөһим булды һәм булачак. Мәдәни мирасны саклау да төп бурычларның берсе булып калачак. Татарстанда Яңарыш фонды эшчәнлеге һәм беренче президентыбыз Минтимер Шәрип улы Шәймиев ярдәмендә мирасны саклау өчен күп эш башкарылды. Минтимер Шәрип улына һәм бу мөһим эшкә өлеш кертүчеләргә шул исәптән мәдәният хезмәткәрләренә шын күңелдән рәхмәтемне белдерәм. Бүген Татарстан Россиянең алдынгы төбәкләренең берсе. Югары квалификацияле кадрлар, куәтле җитештерү комплекслары булган социаль-икътисади үсештәге төбәк. Моның өчен әле файдаланылмаган мөмкинлекләр дә кала. Президент аларны да атады. Сәламәтлек саклау, мәгариф, сәнәгать, авыл хуҗалыгы, юл төзелеше һәр өлкә өчен үсеш юллары билгеләнде. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа гасыр каналы.